Hayırlı kеш, siz Müslim televideniyesi topşuların qoruysiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Соңгы вакытта күзәтелгән яңгырлар урактан шактый киметте. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенә алынган мәгълүматларга караганда, район буенча 6000 гектардан артык мәйданда бөртекле һәм бөртекле кузаклы культуралары җыеп алынды. Нигездә арыш, күзгә бодай, бурча куру бара. Бөртеклеләрнең гектар биреме уртача 40,8 центнер тәшкил итә. Безнең иҗат төркеме Исламов крестьян фермер хуҗалыгында урак барышы белән танышып кайтты. Исламов хуҗалыгында ашлык үстерү минималь технологиягә корылган. Быел 1 килограмм икмәкнең үз кыйммәте нибары 4 сум булыр дип көтелә. Хуҗалык ел урагын пар җирендә үстерелгән көзге бодай басуында башлап җибәрде. 13 комбайнов зашли bu mümkün basуда, bütünüsü de energonasıçlı комбайнlar. 4'isi indi Case, amerikanski, kalğanı Akras, hem birini Holland. Şulay yok bizning yer shunchaga turilgan. Abaqi videl ayrim, пожарный машина, o'zi bizning KAMAZlarimiz pritsep bilan 5 KAMAZ. Şulay yok, yangi KAMAZlar da sotib oldik bu yil tag'in doполнительно 2 менә 7 KAMAZ була инде. Комбайнчылар аяз көннәренең кадерен белеп, мөмкин кадәр күбрәк ашлык суктыру өчен тырыша. Ни дисәң дә, кызыксындыру чаралары да әйбәт бит. Зарплатлар инде безнең районда иң күп булачак. Расценклар якын тирәдә андый расценклар да юк безнең. Bütünüsüne qarый, чагыштырганда безнең инде вачым килмәгә кайберсе даже 2 тапкырга күбрәк. Һәм премиялар да каралганмы? Премиялар каралган, 1000-гә 1000 бирәбез, 2000-гә 2000, 3000-гә 3000 һәм шулай арта, алар инде премиальный частьна безнең 100,000-гә якын җыела ул. Хуҗалык соңгы берничә елда ашлык комбайннарын ярыйсы гына яңарткан. 13 комбайнның 7-се 3-4 кенә сезон эшләгән әле. 20нче сезон эшләүче 4 Case белән бергә югары җитештерүчән 8 Акрос һәм 1 New Holland комбайны катнаша уракта. Аларның хәрәкәте GLONASS спутник системасы аша контрольдә тотыла. Бу комбайны 4нче сезонга кирдем. Моңча Case эшләдем. Аерламы эшләү? Аерлайны яңа комбайн чәйнде. Быел инде ипиләрне жыккан азрак җилләр. Ну шулай да комбайнның жатсының моторвилсын алгарак чүреп, баскарак чүрсәң, сүрә бала алай әйбәт. Алып була. Уракка яшьләр белән бергә өлкәннәр дә чыккан. Хезмәт юлын сельхозтехника системасында эшләп үткәргән Илгиз Дәүләтов лаеклы ялда булуына карамастан җитәкчелекнең үтенечен аяк астына салмаган. Тәҗрибәле мастер киләүче техник ярдәм күрсәтү машинасы белән комбайннар яныннан китмиде. Үз гомерендә эшләгән подсилхоз техникасын да эшләдем. Мөслимдә 80нче елны килгән, 32 ел эшләдем, пенсиягә киттем. Менә закеш попросить кәчтем, убарга вакытында килдем ярәмгә. Синең вазифа нәрсәдән Минем вазифа шул комбайннар ватылганда ремонтлашу инде. Сварка кирәк булса, сварка гидравлика кирәк булса, гидравлика шул. Балай ватылулар бармы соң? Ватылулар пока юк әле, кейсларны искәгән, калганнар бар, яңа комбайннар инде. Элекеге доннар кебек түгел, нивалар кебек түгел. Җитештерүчән эшләгән комбайннар инде булар. Пар җиренә чәчелгән Башкирская 10 сортлы көзге бодайдан 46,7 центнер уңыш ала Исламовлылар. 4000 гектардан артык мәйданда үстерелгән сабан бодайыннан да мол уңыш көтәләр. Быел бөртеклеләрнең тулай җыемы 14000 тоннадан артыр дип көтелә. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим хуҗалык кыратылыш оешмасы төзелешләрдә үзләрендә җитештерелгән кирпечне куллана. Мөслим кирпич заводы тарихы 1981 елда башлана. 80нче елларда җирлегебездә төзелеш материалларына ихтыяҗ зурдан булган. Предприятие бу чорда 2-3 сменада эшли. Бүген биредә көненә 12000 дана кирпич җитештерелә. Теманы коллегабыз Лилия Шәймиева дәвам итә. Завод җитештерелгән кирпечне райондашларыбыз гына түгел, күрше-тирә районнарда яратып ала. Йорчаулы, Әлмәт, Түбән-Кама шәһәрләре, Сорман районы, Җәлил бистәсе заводның даими клиентлары. Тәүлек дәвамында җитештерелгән кирпич шул күләмдә реализацияләнә дә бара. Елына 3 миллионнан артык кирпич сугыла. Бүген көндә Мөслим кирпич заводы мотор гына эшләп килә. Безнең коллективта 35 кеше эшли, хезмәт куялар. Шималыбыз, продукциябыз начар түгел. Бүген көндә Чаллы, Әлмәт, Нижекамский, Сарман, күрше районнардан килеп алалар, бик яратып алалар продукциябызны. Радик Ханов заводка 2001 елны җитештерү бүлеге җитәкчесе булып килә. Ул елны заводның киптерү каналлары саны да күзгә күренеп 2 мәртәбә арта. 19 киптерү туннеле функцияләнә. Үзебезнең Мөслим районында кирпич заводы булу бик яхшы инде. Төзелеш оешмасына әллә кайлардан кирпич ташыты юк. Үзебездә
ошыйлар. Жайга чыкканда инде укучы балалар да эшләп йөри. Ансы куандыра безне. Кирпич заводында 8 ел эшлим. Күпләр шушыннан кирпичне алалар, башка районнардан киләләр. Төзелеш өчен алалар. Менә өйнедәге шушы кирпичтән генә салып чыгып буламы? Өйне шушы кирпичтән генә салып чыгучылар бар. Заводта кирпич бер төр балчыктан гына эшләнә. Шималны эшчеләр район подстанциясе янындагы үзләренең карьерларыннан алып кайта. Бүгенге көндә бер кирпичнең бәясе 8 сум тора. Киләчәктә дә шулай матур гына эшләргә безгә һәм бәйрәм уңаеннан инде барлык төзүчеләрне бәйрәм белән котлап, исәнлек, саулык, гаилә иминлеге теләп, уңышлар булсын иде безгә киләчәктә дә. Бүгенге көндә заводта 33 кеше хезмәт куя. Кирпич ясау бик җентекле һәм четерекле процесс. Аны дөрес киптерергә, яндырырга, әзерләргә кирәк. Бу этапларның һәр кайсының үз нечкәлекләре бар. Кирпич рельслар буенча махсус җайланмаларда төялеп, клиентларга озатыла. Сыйфатны яхшырту өчен предприятиедә пар генераторы да алынган. Бәхәссез, кирпич бүген дә төзелештә зур роль уйный. Электә кешеләр бина һәм корылмалар өчен кирпичкә өстенлекне күбрәк биргән. Ник дигәндә төзелеш материалы буларак кулланучы бу эшләнмә суга һәм суыкка чыдам булуы белән генә түгел, ныклы булуы белән дә аерылып тора. Борынгылар белми әйтмәгән, кирпичкә реклама кирәк түгел. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган җомгада мөселман халкының иң олуг бәйрәмнәренең берсе Корбан гаете узды. Бәйрәм районыбызның барлык мәхәлләләрендә дә күтәренке рухта үтте. Мөслимдә узган гаеттән Әлфинур Ногманова репортажы. Мөслимдә Корбан гаете җәмигъ мәчетендә үтте. Иртәдән үк Коръән аятлары яңгырады. Дөньяда таралган пандемияга карамастан гаеткә дин кардәшләребез күп җыелды. Бәйрәм рухы, бәйрәм күтәренкелеге хакимлек итте. Гает бәйрәмен бик көтеп алдык, чөнки бөтен мөселман кардәшләр бергә очрашабыз, корбаннар чалабыз, корбан итеп авыз итәбез. Әлхәмдүлиллаһи, киләчәктә өметләнәбез. Укулар башланыр, кешеләр күбрәк җыелыр, чөнки дин ул әхлакка, яхшылыкка гына өйрәтә. Үзегез белгәнчә, инде быелгы гает намазы үзенчәлеклерәк чакына, шул бәхет шир белән бәйле буларак бәйрәм белән халыкны котлыйм, бар халыкны Корбан бәйрәме белән котлыйм. Гаеткә яшьләрнең әти-әниләренә, әби-бабаларына ияреп килгән сабыйларның күп булуы аеруча сөендерде. Балаларны бәләкәй чактан дингә өйрәтергә кирәк. Шул без үрнәк күрсәтергә тиеш инде. Ничек без менә мәчеткә йөрибез, ничек без намаз укыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундый безгә үрнәк күрсәтте. Biz şunu эшләргә тиеш. Җәмигъ мәчете имамы Фәрит хәзрәт Аитов Аллаһы Тәгаләнең җир йөзенә җибәргән сынаулары, Раббыбызны улуглап, аның әмерләрен үтәп яшәү кирәклеге турында вәгазь сөйләде. Корбан гаетенең тарихы турында бәян итте. Район башлыгы Рамил Муллин җирлегебезгә бәрәкәт, өммәтебезгә бердәмлек теләп, бәйрәм тәбрикләүләрен ирештерде. Без бүген сезнең белән йөрүче дәгъватчыларыбыз, без бүген Аллаһны таныдык икән, без бүген әлбәттә аны туганнарыбызга, тормыш иптәшләребезгә, балаларыбызга җиткереп, һәрберебез әлбәттә шушы Аллаһ юлын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ юлын күрсәткән Коръән белән, Пәйгамбәрбез аркылы шушы тормышын күрсәткән юл белән әлбәттә без барырга тиеш. Вакыт керүгә дин кардәшләребез гает намазы укыды. Намаздан соң Коръән сүрәләре укылды. Әрвахлар рухына, ил көннәребез иминлегенә дугалар кылынды. Аннары мөселманнар Аллаһны зурлап тәкбир әйттеләр. Мөселман кардәшләр, бу бәйрәмне көтеп алынган зур бәйрәм дип мөселманнар барыбызда саныйбыз инде. Бик матур үтте, халык бик күп җыелган. Аларның барсына да сәламәтлек, матур тормыш, яхшы гамәлләр булсын. Быелгы бәйрәм башка еллар белән чагыштырганда инде үзенчәлекле үтте. Әмма дә ләкин бәйрәм нуры ул безнең бу бәйрәм үткәрүдә генә түгел, безнең күңелләребездә бит инде. Без бу бәйрәмне ничек үзебез каршы алабыз һәм ничек үткәрергә телибез, ансы үзебездән тора. Корбан гаете әнә шулай рухи күтәренкелек шартларында узды. Мәчет янәшәсендә балалар өчен күчтәнәч пакетлар белән сәүдә дә оештырылган иде. Ният кылучылар бәйрәмнән соң Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалдырырга дип өйләренә таралды. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.
Дин кардәшләребез өчен Курбан гаете быел икеләтә бәйрәм булды. Гает алдыннан гына район үзәгендәге Мөслим мәчете капиталь ремонттан соң кабат үз ишекләрен ачты. Чарада Әлфинур Нугманова репортажы. Халык телендә иске мәчет дип йөртелүче иман йортын тарихи мәчет дияргә була. Аны торгызу 1989 елда башлана. Русия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте мәчет өчен проект табуда һәм финанс белән ярдәм итә. Район хуҗалыклары, оешма предприятиеләр һәм аерым гражданнарда матди ярдәм күрсәтәләр. Иман йорты 1990 елның 20 декабрендә эшли башлый. Нәкъ 30 ел элек Мөслимдә генә түгел, якын тирә районнарда беренчеләрдән булып шушы мәчет безнең ачылды, аңа манара куелды. Хәтта без балалар белән эшләп, аның туграсын, мәчетебезнең туграсын мәчеткә истәлек итеп бүләк иттек. Мин аның туграсын эшләдем, мин аңа шигырь багышлап яздым. Әле бүгенгедәй исемдә. Һәм Аллага шөкер, бу мәчет бүгенгесе көндә дә эшли. Рәхмәт безнең җитәкчелеккә, рәхмәт безнең мәчет җитәкчеләренә, шушындый матур мәчетне кабаттан яңарттылар. Халыкка 30 ел хезмәт итү дәверендә мәчеттә күпмедер дәрәҗәдә төзекләндерү эшләре башкарылган анысы. Бу юлы исә өр-яңадан мәчет торгызган кадәр булды диләр. Әлхәмдүлилләһ, мөмкинлегеннән чыгып, акчалата ярдәм итте. Кемдер үзенең һөнәре белән, менә мебельләр ясап бирделәр, әлхәмдүлилләһ, баскыч ясап бирделәр. Ясап биргәннәр монда шундый башласа, кемдер калдырырмын кебек, кемдер кыен халәткә куярмын кебек, исенеп дә әйтәс килә барсында. Шунда асылда исенеп әйтә башласа байтак. Инде әлхәмдүлилләһ, без барыбыз да беләбез, Аллаһ теләк күрүче. Мәчеткә яңгырма итеп тамбур, тәһарәтханә ясалды, манарасы алыштырылды, электр һәм җылылык шелтәрләре, су системасы, көнкүреш һәм бүлмә җиһазлары яңартылды. Мәчет территориясының мөслим стиленә туры китереп үзгәртелүен дә әйтергә кирәк. Бина тирәли газон чәчелеп, агач куаклар утыртылды, ял итү урыннары, парковка, җәяүлеләр сукмагы ясалды. Урамга яңа асфальт түшәлү нур өстенә нур булды. Яшәреп китте мәчет. Рәхмәт менә әрмәтләргә, неткән кешеләргә мәчет чиста әйбәт. Хисләрен әйтеп аңлата торган түгел. Шөкер итеп бетә торган түгел. Шөкер итеп бетә торган түгел. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Мәчетләребез тулсын ия. Күп итеп кешеләр җыйсын ия. Күп итеп җыелсыннар ия. Мөселманнар саны артсын ия. Менә шу балкып тора мәчетләребез, халыкны көтеп тора. Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәткә көтеп торалар. Җәннәткә ашыгарга кирәк. Аллаһ йорты тулысынча халык кеше һәм иганәчләр ярдәме белән төзекләндерелгән. Берәүләр акчалата, икенчеләре төзелеш кирәк-яраклары белән ярдәм күрсәткән. Кулы осталар төзекләндерү эшләренә алынган. Түбә ремонтлау дип, әлхәмдүлилләһ, эшне башлаган идек. Шул түбә безнең инде әкренләп чылбыр тарткан кебек калган эшләрне тузанга баткач японсын да эшләп алык, әйтәтегесен дә эшләп алык дип, әлхәмдүлилләһ, мәчетне бөтенләй сүтеп җиргә насыйп булды. Шунда бу сүзен туры килә, чөнки мәчетне инде стенасы гына инде үз урынында калды. Бүлмә эчендәге стеналар да әзенә урыннар үзгәрттеләр, яңартылар, яңарылды, хәтта инде стенасы, штукатурлар да яңадан инде эшләп ясалды. Әлхәмдүлилләһ. Теләгебез инде мәчеткә йөрүчеләр күбәйсен, гыйлемле, динле балалар, тәртипле балалар безнең мөслимләребез киләчәктә тагын да матуррак булып үссеннәр, яшәсеннәр иде. Безнең җирлебез мөслим. Аның асылын карасак, аның тамырын карасак, ул ислам белән бәйле. Ислам белән бәйле. Шуңа күрә безгә дә бүген җирлегебезгә иман нуры кайтсын иде. Иман нуры кайтыр өчен әлхәмдүлилләһ бөтен мөмкинлекләр бар. Мәчетләребез күркәм. Менә әле 2 ел элек кенә җәми мәчетне салдык. Бу ел 2 мәчетне реконструкция эшләдек. Шушы мәчет, әле Кызыл Нур мәчетендә инде Аллаһ разый булсын, үзебезнең кардәшләребез анда уңайлыклар тудырып, бүген шуннан да ансында бүген зур ремонт эшләре алып барды. Бу инде җирлеккә бәрәкәт. Шушы бәрәкәтне югалтмасак. Ул безне иманлы, әдәпле итә, җаннарыбызны нәсихәтли. Мөселманнарны берләштерүче, күңелләребезне сафландыручы Аллаһ йортына сукмакларыбыз киң булсын. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.
Соңгы елларда Мөслим күзгә күренеп үзгәрде. Биналар яңа күлмәк киде, бүген һәр кайсының территориясында гөл чәчәкләр үсә. Туган җиребезнең табигый матурлыгын ассызыклап, ак буенда төзекләндерү эшләре башкарылды. Парк, скверлар барлыкка килде. Мөслимгә кунак булып килгән һәркем җирлегебезнең төзеклегенә, чисталыгына һәм матурлыгына соклана. Матурлыкны саклый белергә дә кирәклеген генә онытып җибәрәбез кебек. Алдагы рейд күзәтү шушы темага. Соңгы елларда чисталык буенча рейдка чыккан юк иде. Нигә чыгасың? Җирлегебез төзекләнде, матурланды. Бу матурлыкны бузарга кем җөрьәт итсен? Шулай дип уйлый идек. Баксаң, матурлыкка кул сузучылар, чүп ташлаучылар, әйбер ватучылар да бар икән. Пушкин скверында берничә утыргычның токталары юк. Тоганнарны да ватучылар бар дип ишеттек. Кояшлыкта яктырткычларның лампалары ватылган. Тик торган әйбернең кемгә зыяны тигән? Россия Федерациясенең 167-нче маддәсе нигезендә, ягъни чит кеше мөлкәтен алдан уйлап атканда 40 меңгә кадәр яки 3 ай дәвамында бер хезмәт хакы күләмендә штраф каралган. Штраф 360 сәгать мәҗбүри эш яки 1 елга кадәр төзәтү эшләре белән алыштырыла ала. Бу җинаятьне балалар кылганда, алар 6 айдан 1 елга кадәр учетка куела. Вандаллык чырагы булганда, әлеге җинаятьне берничә кеше яки төркем тарафыннан кылынганда 3 елга кадәр ирекне чикләү яки 3 елга кадәр мәҗбүри эш, яисә 3 елга кадәр иректән мәҗбүр итү каралган, мәхрүм итү каралган. Халык телендә энергетик ишек алды дип йөртелүче территорияда берәү капчыгы белән чүп калдырган. Чүп түгәргә барып җитә алмагандыр күрәсең. Бакшай күле тирәсендә чүплек иткән халык. Ял итәргә килүчеләрнең ни ашаганнары, нәрсә эчүләре, гомумән ничек ял итүләре турында алардан калган чүп чары имнәре сөйли. Ашага шишкә чүбеңне пакетка тутырып үзең белән алып китү авыр микәнни? Җәяү килмиләр бит. Бакшайдан кайту юлы, Мөслим олы чакмак юлы турында әйтүебез. Элек-электән чүпкә бата иде. Хәзер полигон эшләмәгәч, юл буе чиста дисәләр дә, анда да шешәләр күп. Мөслимебез безнең көннән-көн матурлана. Ләкин аның чисталыгы безнең үзебезнең уртак хезмәтебез. Бюджет оешмаларының бөтенесенең бердәм эш нәтиҗәсе. Ләкин ул чиста кайда җыештыралар анда түгел, ә кайда пычратмыйлар, чүпләмиләр. Шул үзебез ясаган чисталыкны саклыйлар. Мөслим очень матур. Пычратмагыз. Как говорится, берегите природу. Безнең халыкның менталитеты бу, үз территориясын чистарта, матурлый чүбен читкә чыгара. Иң мөһиме, аннан ераграк булсын. Тик чүпчар бит җирлектән ерак китми. Димәк, ул бөлеп чыгарган сасыйсны чүп түгүче үзе дә сулый. Ә юл буендагы чүпчарны җыю күп вакыт мәктәп укучыларына йөкләнә. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам, яңалыклар чыгарылышыннан соң бүләккә җыр тапшыруын карый аласыз. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. «13 сентября 2020 года – единый день голосования. Выборы разного уровня пройдут в 83 субъектах Российской Федерации. Голосуйте 13 сентября или в 2 предшествующих дня. Безграничные возможности свободного выбора великой страны. Если в вашем регионе проходят дополнительные выборы в Государственную Думу, выборы главы региона или депутатов регионального парламента, голосуйте на любом участке вашего избирательного округа. Для этого заранее подайте заявление через портал госуслуг в МФЦ, территориальной или участковой комиссии. Также вы можете проголосовать на дому, заранее уведомив об этом участковую комиссию. Более подробную информацию узнайте по телефону 8 800 200 ровно 0020. Наш выбор, наша Россия. Һәр бер өйгә таныш көйләр, милли моңнар һәм китап.
Китап радиосы. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Костер в лесу. Запомни. Сними дерн, разложи его вокруг кострища. Следи за огнем. Пора домой. Огонь залей или засыпь землей. Верни дерн на кострище. Я хочу быть с тобой. Жизнь станет честной и справедливой. Только никому об этом не говори. Я не хочу совершать насилие. Мы совершаем праведные вещи. Ты можешь стать одной из нас. Ты готова? Нет. Яркое солнце. Удобный шезлонг. Модный прикид. Проходка на вечеринку. Ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. Müslüm televideniyesi tapşırılarını devam ete efirde Bülek Gecir sahifəsi Qıtlav xatları bilen sizni min Rimma Avzalova tanıştırırmın. Qıtlav xatın hem jir tыңларга ekranlar yanına Yaşallı şəhərində yaşayışı Taşlıyar kızı Nurullina Elmira Rinat kızını dəşəbiz. Elmira xanımны юбилейі bilen балалары кытлый. Жайның иң матур вакытында, муллык чорында иң кадерле кешебез, сөйөкләниебез Nurullina Elmira Rinat кызының туган көне. Гадәти туган көн түгел, әниебезнең быел юбилейе 5 августта 50 яшь тулды. Без улларын ялгыз аякка бастырды кадерлебез. Икебезгә дә югары белем алырга ярдәм итте, зур туйлар ясап, олы тормышка азатты. Зарлануны белмәде, авырлыкларны безгә сиздермәде. Бүген дә олы терәгебез әни, һәр эштә ул ярдәм итә. Безнең балаларыбызны, оныкларын тәрбияләүдә дә булыша. Оныкларын бездән дә ныграк ярата кебек әниебез. Алар өчен барысын да эшләргә әзер ул. Киленнәрен кызлары кебек кадерли. Менә шундый ул безнең әниебез. Әниебез үзе дөньяга килгән фасылның иң матур сыйфатларын туплаган. Киң күңелле, ачык йөзле, кунакчыл. Нинди генә тәмле ризыклар белән сыйламый ул безне. Туганнарны, безнең дусларыбызны да иң кадерле кешеләрдәй кунак итә. Рәхмәт сиңа, әни. Безне кадерләп, сөеп үстергәнең, без яраткан ярларны хөрмәт белән кабул иткәнең, гомер буе терәк таянычыбыз булып яшәгәнең өчен рәхмәт. Кадерлебез, сине туган көнең, юбилейең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа иң мөһиме сәламәтлек телибез. Сәламәт һәм озын гомерле бул, әни. Күңел тынычлыгы һәм һәр эштә уңышлар юлдаш булсын сиңа. Хыялларың тормышка ашсын, киләчәгең бүгенгедән дә матур булсын. Безгә исә синең өметләрең акларга һәм сиңа терәк булып яшәргә язсын. Синсең әллә изге фәрештәме? Әллә инде тылсым иясе? Йөрәк җылың өчен рәхмәт әйтеп килә бүген башны иясе. Гаиләбез ныклы булсын өчен синең җылы, синең наз кирәк. Синдә генә барсын сыйдыручы зур йөрәк. Күптә кояш ничек балкып, көлеп торса, син дә әни безнең өчен кояш кебек. Нурлы йөзең, җылы сүзең, күз карашың, һәммә безнең яктырта бит тормыш күген. Сәламәт бул, мәңге шулай балкып яшә. Сабыр, тыйнак, уңган булган әниебез. Сине әни үрнәк итеп, өлге итеп, тормышларны гөлгәп күмеп яшибез без. Җаның тыныч, тазалыгың ныклы булсын. Игелекле, саф күңелле әниебез. Котлап сине матур юбилейең белән рәхмәт әйтеп баш ябыз һәрберебез.
Эльмира апайлы изге тилекләрне сезгә улларыгыз Илдар, Илнар, киленнәрегез Миләүшә, Айсылу һәм балдан татлы оныкларыгыз Тамерлан, Рамазан, Мәликә җиткерде. Гомер бәйрәмегез котлы мөбарәк булсын, матур күңелле үтсен. Киләчәктә дә балаларыгызның игелеген генә күреп, кадерле әни, сөекле дәвәни булып яшәргә язсын. Yanlarına bik yaş koytmayız. Her tuğan gün sayın bu tırmaşının ığızında koynayız. Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün asıqam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Күңел bilen sina sıyınam Koşular kibik durmuş küklerine Enkey kuşukların uşura Balakayım nişlep yürü deyip Bizning üçün haman burşular Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün asıqam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Күңел bilen sina sıyınam Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün asıqam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Күңел bilen sina sıyınam Bizning üçün küpümü kürdün enkey Ağır şoqlar üçün rənjime Sinden gaziz, sinden qadirdirek Bir kim yo'q bit bizga bu jirde Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün asıqam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Күңел bilen sina sıyınam Күңел bilen sina sıyınam Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәр кемгә изге теләкләребезне юллыйбыз. Сөеп, сөелеп, бәхетледән бәхетле булып яшәргә язсын сезгә.